Hayırlı kişiler, insanlar mısınız hürmetli подписчиклар, hürmetli tamaşaçılarımız. Şimdi son günlerde Tatar estradası şovlu landışında videosunu qarab ketdik. Özünün akkauntuna qo'ygan videoni qaragaч, biz endi chetda qolmadik. Bizning o'zimizning de fikrimiz var, o'zimizning de aytir so'zimiz var. Shunga ko'ra biz olsa bilan o'z fikrimizni aytirga bo'ldik. Ko'p kishi yozgan landış o'zine PR yazı, konsert oldidan deb. Bu bir nidi PR'da tugul, bu barsıda haq söz. Hem indi biz her bir sözümüz için tamaşaçılar qarşısında, barlıq kişi qarşısında aytirga söz berge riza. Bir nesinde qo'rqmaymiz. Bu g'aybet bularak qana tugul, g'aybet bularak tugul, g'ibret bularak her birimizga barib jetsin idi, her birimiz şulay qabul etsek idi. Biz Yirka bilan bir ara bek qata yaxshi do'stlar edik, oila do'stlari edik desek de bo'laydi. Lekin bir naqadar vaqt o'tgandan so'ng bu ayyorlar bitanasidan falsh, durust bo'lganini biz angladik. Ko'pmagina bizga kesatsalar da, ko'pmagina anglatsalar da biz hali eshitmadik, chunki biz uni ijodini yarataydik. Lekin u o'zining bir bek zo'r amali bilan bizning ko'zlarimizni ochdi. Bu yılın 2019'un may ayında biz Yirkaga bek zo'r summada akşa verdik, bek zo'r summada. Bu akşanı biz ne diye maksat bilen verdik? Jirshi aile Ramila Hayriddinovlar, onlarni bilasizdir. Biz onlar bilen bek yaxshi aralaşaydık. Günlerden bir günde bizim aralarımız beknik suunda. Biz buna beknik aptıradık. Нәрсә булды икән дип инде сәбәпләрен эзләргә тырыштык. Һәм бер никадәр вакыттан соң без бу хәлләр үткәннән соң очраштык, аңлаштык һәм инде гаепне эшнең кемдә икәнен без белдек. Димәк инде Хайретдиновлар монда хәзер әйтсәм буладыр, бәлки Хайретдиновлар bizden soň jawab etip bir нәрсә әйтерләр, ашыклы кертерләр бу видеога. Без инде монда хәзер бүтән кеше белергә тиеш. Бу саклар, бу сон өчен әйтәләр торган әйбер. Димәк инде Хайретдиновлар Иркәгә зур фатир алып бирделәр, ярдәм иттеләр. Һәм Иркә әйтү буенча Хайретдиновлар, ул аферистлар, минем фатирымнан мине куып чыгарга телиләр дигән фикерләр әйтеп, йылап, bizni ышандырып, bizden zor summada акча aldı. Так. Sen лишканул. Лишканула? Лишканула вообще. Что сказать? Открыто сеть бердин уже. Надо мы, не надо мы. Вообще дұрыс түгел. Мына былай сөйлеу керек. Рамила Хайретдиновлар белән безгә аралашып йөрилек. Но biz Иркә белән дуслашып йөри башлагач, алар дуслашып йөри башлагач, безнең чөтә аралар суынды. Без аңламый башладык бер-беребезне. Безне аларга начар итеп сөйли башлаган. Аларны безгә. Сүз конкретный не. Подожди, син вообще квартирадан башладың. Именно шундый бер. Не өчен икән әйтер икән. Безгә туры килде Иркәгә май аенда зур сумма акча биреп торырга. Аның без аны жәлләдек. Biz аны Рамила мошенники. Мне кажется, квартира турган бaka этеге тугунда. Мне кажется, что. Аны башка видеода чыгарабыз. Да. Ага. Рамилалар мошенниклар дип. Анысын әйтмәссең ул. Не? просто зур сумма. Видео белән чыгару. Анысы башкару режимы. Вы же выручите, да? Вы же выручите. Вот это можно удалить и заново у нас, да? Поснять. Нет, мин смай минем частен. Его минем частен. Она остается? Миникин. Это сейчас снимается? Алар бер зур сумма акчасы сораптырды дейм. Без бирдик дейм. Нәрсә икән әйтмә. Ала тимәйинде, Иркә дигән. Юк, Иркә дигән. Иркә бездән зур сумма акча сорап торды. Без аны бик каты жәлләдек. Без аны хәленә керергә булдык. Чөнки без аны бик каты якын итә идек. Без аңа ышана идек. Хотя үзебездә бурычлар күп иде. Хотя без әнигә әзерләгән акчаны әҗәт салырга дигән бизнесменнарга бирдек. Ә сезнең шикәйтеп Ул бизнесменнар аның турыда белә. Yok, просто erleştiler. Әйләштек дейм. Просто erleştik. Актыктан сылтама бир.
Анда бик күп авырлык ташты хәлфит башына. Yok, Sen yok, üzerinden sırasın. asıl gerek. Неме шуңа җавап биргә тиеш. Вот, хорошо, Рамиля. Шаш, подождите, хамин яңадан сөйләмәм. Без иркә белән бик якын дуслар идек, аралашып йөрдек, ләкин нинди икәнен без аны соңрак белдек. Чөнки бер хәл булды. Ул бездән елап, үтенеп, зур суммадагы акча сорады. Хәтта үзе безнең бик зур борычларыбыз булса да, кайнанабыз өчен без Хотя bu акча кайнанабызның бурычларын түләргә җыелган булса да, бизнесменнарга икәү бергә biz жәлләп бирдек. Асу әйтин ясный әйбер. Сейчас меня не дави. Юк, ясный әйбер китә кирәк. Хәзер всё, это же әйтәм вот такой әйбер. Әле башыңа алып мин дә сөйләм. Фикерне алайдым. Давай. Без иркә белән, аның гаиләсе белән бик әйбәт мөнәсәбәттә идек. Дуслашып йөрдек, яхшы аралаштык. Ләкин билгеле бер моментка килеп җиткәч, без аның шыпшын йөзен ачтык, кем икәнен аңладык. Бу хәлгә ачыклыкны ул үзе кертте. 2019 елның май аенда biz аңа бик тә зур суммадагы акча бирдек. Чөнки ул елады, ярдәм сорады. Бу сумма акчасы безнең әни безгә алынган долларларны түләргә дип җыелган акча иде. Бизнесменнарга бирергә тиешле акча иде. Бу турыда бу без бирәсе бизнесменнар белә, без аларга әйттек. Гафу итегез, безнең акчаны биреп тордык сезгә дип. Һәм инде без шушы жәлләп иркәнен гаиләсен итеп, якын итеп, без шушы акчаны ышанып аңа тапшырдык. Һәм бу акчаны алганнан соң иркә безне бөтен җирдә блокка тыкты. Инстаграмда бөтен телефоннарда аңа связьгә чыгып булмый башлады. Расписка юк. Һәм бу әйбер гамәл безгә бик зур знак булды. Нәрсә әйтәсе килә, иң авыры минем кайнанамны пиар дип чыгарып, менә бу әнинең авыртуын бик зур пиар ясыйлар булар дип сөйләүләре. Һәм инде тагын бик күп кара яла ягулары безгә авыр хәл булды. Стоп. Яртай бер чыгып калды. Нәрсә соң бу? Рамиля белән безнең Рамиля. Юк инде конфликт нәрсә? Син пиар әнинең авыру. Пиар булды. Вообще не ясный әйбер юк. Доктор, нәрсә сөйләгән? Давайте. Прямо аңлатып сөйләргә кирәк. Нәрсә сөйләгән? Конкретно урат тиеш. Син үзең сөйләмәдең бит әни турында. Сөйлим тогда ник сөйлисең? Ну, син бит утырасың. Мин син икенче. Так, давай кайтышыннан сөйләргә хәзер. Нет, вы же уже там вроде сняли же, где мы этот Рамиля, блядь, типа. Нет. Это еще не сказали в этом части. Так, хәзер мин нәрсә әйттем әле? Первый я начал, оставляем. Второй, который она после меня сказала, сразу убираем. Второй. То есть вот сейчас второй раз. Да. Частично оставляем. Частично, да. Да. Да, потому что блокка тыкканы әйтәбез. Доходим до того момента, где сейчас нужно поменять. Блокка тыкты. Потом я же сказал, что деньги мы накопили сами, чтобы заплатить спонсорам, кто помог нам, у кого мы взяли деньги. Вот это все оставляем. И безнең дальше китсәм булай миңа иң зур шулай безнең шәхсән минем безнең гаиләбезнең күңеленә тиде дип китсәм булай бит. Әни турында. Һәм инде иң зур безнең күңелгә тигән әйбер шәхсән минем гаиләмә калган бик зур гынах сүзе безгә килеп җитте. Ул безнең әниебезгә барыгыз да беләсез, лечениягә без халыкка эндәштек, ярдәм итүне сорап. Рәхмәт барлык бурыччыларга, ләкин без инде бу җыелган акчаны февраль аенда 2019 елның әни исән вакытта ук әни белән бергә сөйләшеп, бу акчаларны 7 инвалид балага тапшырдык. Февраль аенда безнең куйган постта моны барсы да язылган. Бәлки инде бу видео астына шушы балалар, әтиәниләре бездә акча дип тә язып та куярлар. Безне яклап чыгып әйбит. Без берсенә курыкмыйбыз. Һәм инде без бик күп спонсорлардан акча алдык. Менә шушы халыктан җыелган акчаны иркә без үзебезгә тотты дип
кешегә сөйләп биргән. Безгә бик зур кешеләр аркылы килде бу сүзләр. Һәм инде нәрсә әйтәсе килә, минем әнинең авыртуы, безнең алсу белән иҗатта безнең өчен пиар итеп чыгарганбыз икән. Сез менә һәрбер безнең әти-әнибез бар, хөрмәтле тамашачылар. Һәрбер менә уйлап карагыз, сезнең әнигез авырта икән, бу сезнең өчен пиар булырга мөмкинме? Мин мондый әйберне аңлыйм, бу безнең йөрәккә бик каты кагылды. Мин үземнең әниемнең рухын, үземнең әниемнең кабрен, үземнең гаиләмне, тормыш иптәшемнең балаларымны, туганнарымны алай итеп шакшылатырга ирек бирмәячәкмен. Мондый әйбер булырга тиеш түгел. Бу иң акчасына караганда да менә шушы әйбер безнең күңелгә бик каты кагылды. Так, хәзер нәрсә төшерәбез? Рамиләләр әйтер икән. Дальше. Ну, этот... Нормально әйтмәмез. Трогательный момент очень такой, да. Этот, Рамин Рамиля белән без күршеләр идек. Без алар белән электә нормально общались, типа, да, кассада күрешә идек, да, хәйрия кассада да күрешә идек, алар әле теге башланган вакытта да, и типа этот Просто аңламадык. Да, алар да, башлап килүчеләр теге, да. Вот это будет самое правильное. Башлап килүчеләр, и что-то без этот, и безнең ара зелдә как-то вообще bir-birimizga Onlar bizim böyle исәнләшмичә башлады. Без бер дошманнарга әйләндек. Даже сен әйтергә можно, что алар безгә карата негатив карый башлады, да. То есть не вы, а без негатив карый башлады. Аннарны аңладык, әйтә буларны кытыркан икән против нас дигән. То есть, аннарысын аларга каршы безне, да кытырта башлады. Алар безне аларга дигән. И всё пошло. Аннар гына аңлашты. Bir концертта, bir банкетта просто утырып сөйләштек тә, ник шуны без шундый теге bir özgə düşmansın deyip söyləyəcəkdə, uşaq deyip etsən bular, мне кажется. Так, еще сильнее әйтергә кирәк менә бу. Әйтәсе килә минем шундый сүз. Без Иркәне встречага чакырдык. Без бу сүзне монда чыгарасыбыз килмәде. Безнең кешечә бер-беребезне аңлашып, шушыны ябасы килде. Ләкин без чакырган очрашуга ул килмәде. Отказ бирде. Һәм без ничә безне теге үзебезне унижать итәргә тиеш. Һәм без чыгарабыз сезгә. Без монда чыкмыйдык. Что-то еще ударное хочется. Әлбәттә Хайретдиновлар булмады бит хәзер. Бу тегеләр кисеп Акчаны әйттегезме? Әйттек. Так, акчаны мин әйттем. Һәм бу акчаны безне кыстамадыңыз. Акчаны әйттем. Әле сез монда башы булмадыңыз хәзер. Акчада юк, распискада юк. Менә Асыр әйтте. Азат әйтте. Хәзер әле сезне исемне не упоминали бит. Хәзер ничек миңа бир мине. Мин башлап. Юк, безгә монда әйтергә кирәк, без аны әйтергә кирәк, что без чакырдык мирный соглашениега. Әйдә аңлашыйк. Нәрсә бу аңлашыйк дип. Ләкин безгә берничә ответ та килмәде. Безнең белән очрашуга берәү дә килмәде. И без аңладык, что чынлап та моның аңламасы бер генә. Һәм без бүген көндә чыкмыйдык. Без просто күңелебезгә тиде. Шу хәтле безнең күңелебезгә һәм безгә генә түгел. Бик күп кешегә аңладык. Дигән аңладык. Әле пока бик күп кеше дәшмидегез. Без менә шуны әйтәсе килә. Бик күп информация. Әле бик күп кеше дәшми. әйтсәң булар. Рамиләләр алар әле һәр үзләре ялдан без белгәнебезчә, үзләре пока шуңа күрә алар Кайткач аңлатма бирерләр. Бәлки дип Бәлерләр, чөнки иң авыр йөкне алар күтәрәләр. Хәзерге вакытта дип мине жәлләтте. Миңа пиар дигән булдылар. Ишә әйтергә кирәк, безне бу видеодан соң Барс Медиа яшьлекләрнән алып татачаклар, без беләбез. Алып ташап, карыйбыз шуннан соң ответный алып аталармы? Алып татачаклар. Без курыкмыйбыз, моңынчы да раскрутка акча биреп, раскрутка эшләдек. Ансы әйтмәyin ди. Ансы кирәк. Кызып, мин политик бит. Нет, а почему вы нет? Юк, моңарчы без әйттек. Действительно же вас сейчас везде... Трюк телефон калсын. Бар, ашадыңмы син? Миләшә бирделәр моңа. Мяч, короче, Мяч миңа кидайтып калар. Мин сүз сөйләйм. Иң авыр йөкне хәзер Хайретдиновлар күтәрәләр. Ни өчен икән? Үзләре сөйләп бирәләр. Не, она правильно говорит.
Просто мы-то никто. Да, мы никто, меня пиар берген болуп Кимдер бу Хайретдиновлар дип уже айтсындар. И потом, знаете, biz айтыра керек, biz бик көп информация беләбез, biz бик көп хәлләрне беләбез, ләкин әле без моны кичкенә генә өлешен сөйләдек. Ә менә иң авыр икне хәзерге вакытта Хайретдиновлар яңа гына сәхнәгә чыгып килүче Хайретдиновлар күтәрә менә бөтен дәреслеген алар сөйләп бирәләр, бәлки. Имен. Так, хәзер без кая калдык? Сөйләп бетерде. Сөйләп бетерде. Хәзер инде мин әйтә алам. Без бик күп информация беләбез. Монда карап сөйләсәбез. Дөресен әйткәндә, без бик күп информация беләбез. Түгел, достоверный информация беләбез. Без әле сезгә бер кичкенә генә шуны әйттек. Бик күп кешеләр русча әйткәндә пострадали. Алар күбесе дәшмиләр. Күбесе бәлки куркып та калганнардыр. Иң авыр йөк яңа гына сәхнәгә күтәрелеп килүче Хайретдиновлар җилкәсенә төште. Без моны точно беләбез. Бәлки алар киләчәктә әлеге аңлатмага ачыклык кертерләр. Аларның үзләреннән сорарга кирәк. Инде тагын өстәп әйтәсе килә, Алсу әйтеп китте. Бик күп кешеләр пострадали дип урысчалап бит. Артистлар мин кемнәрдә кычкырып йөри, кемнәрдә курка. Әйе, куркырлык та бар, барсы да бар бит. Ләкин без курыкмыйбыз. Ничек дип әйтәм, бүгенге көндә мин беләм, шушы видео чыккач, бәлки безне Барс Медиа, ТМТV, Татар радиосы ешлыкларыннан да шушы видеодан соң алып ташлаячаклар. Без курыкмыйбыз. Без туйдык таптатудан, без үзебезне таптаттырасыбыз килми. Без һәр вакыт үзебезнең хәләл кишебез белән барсында эшләп таптык. Хәләл эшебез белән сез барыгыз да күреп торасыз, без юллар, ерак юлларда йөрибез, чабабыз, үзебезнекен эшлибез. Шуңа күрә бер куркыр әйберебез дә юк, чөнки без берәүдән дә алган әйбер түгел. Без үз кишебез белән эшләп алган әйбер. Мин кайбер артистлар бик кычкырып бирделәр, барсында бит. Ләкин бүгенге көндә алар ничәптер югалдылар, курку хисе микән, ансын үзләре беләрдер, һәр кешенең үз тормышы. Без инде бар тик дөрестлек өчен алдан ук әйттек, бу гайбәт булмасын, бу һәрберебезгә гыйбрәт булсын. Без үзебезнекен бирмибез, һәм кешенекенә тимибез. Нет, апыр конфликт сез бәзби. Рамил Рабиевайды просто иң Әйтте бит. Иң авыр йөк ниләргә төште генә? Юк, талаш турнай. Әйтмәдек. Әйтмәдегезме? Әйтмәдек. Так, хәзер. Давай, может, чуть-чуть тагын кыскарак итеп сөйлик. Менә, Азат. Юк, аны калдырсын, ул тага. Да, чтобы вы потом Переставить же можно будет, да? Да, если что, скажешь, приеду. посередину поставить. Анча әйтәм, Хайретдиновлар белән без Бик якын дуслар булып җиргән. Хайретдиновлар белән Yok, yalnız kelmeyin, просто күршеләр теге бер-берсенә ничектер. Якты караш ен. Да, әйбәт караш иде, алар да әйбәт. Иҗатта да бар. Теге әйбәт кешеләр. В общем, шундый рәвеш. Да, бик әйбәт кешеләр, алар безнең концертларга да җырлыйлар дигән, безнең иҗатны яраталар. Безне кичкенә әйтеп калдырсын. Да. Кирәк безгә ди. Мы не артисты, а типа мы так. Хататыналар булар, кемдер пиар ди. Сейчас просто чтобы люди Безнең концертларга да подумали, что йөриләр вы иде нас... алар. Но концовка с моей точки остается. Вот менә. Гайбәт түгел. Без инде Хайретдиновлар белән матур гына аралаша идек. Бер-беребезнең концертларга, юк, без алар безнең концертларга иде. Без инде Хайретдиновлар белән матур гына аралаша идек. Элегрәк алар безнең концертларга килә торганнар иде. Без бер-беребезгә ярдәм дә итешә торган идек. Ләкин көннәрдән бер көнне безнең арада салкын җилләр үтте. Ага, яра. Ләкин безнең арада салкын җилләр үтте. Һәм моның сәбәпчесе без инде иркә икәнен аңладык. Ну? Күрешеп алмаштык. Это уже лишний будет, да, то что... Аңа терминацияны. Әйе, ул сөйләп бетер. Так, монда җыеп бетерә аласызмы? Стараюсь, если что, это... Позвоните, если еще приедем. Сейчас Сейчас другой какой-то надо фон.